Сәлам, сәлам, дуслар! Саумысыз, милләттәшләр, балалар! Без сезнең белән Төймә тапшыруында. Һәм хәзер, бүген, әлеге тапшыруда бездә театраллар һәм театр вәкилләре, театрга гашыйк кешеләр, театрал чыгарылыш Төймәдә. Башлыйк. Алар бүген һәрберсе уникаль, һәрберсе неординар шәхесләр. Шундыйларның берсе белән таныштырам. Татарстанның атказанган артисты булган иде ул 2012 елда. Ә 2023 елда Татарстанның халык артисты булды Фәнис Җиһанша. Аңа бүген булышачак Апуш театры студиясе шәкерте Таңсылу Галимова. Аларның көндәшләре, алар кайчандыр бергә театр юлында таныштылар. Аларның танышу нәтиҗәсе булып Месье Ибрагим дигән эпохаль спектакль булды һәм аның бер Актеры Искәндәр Нуриҗанов, актер, режиссер, театрга гашыйк кеше. Һәм инде шулай ук табанга басып баручы Зөлфәт Әхкамов, сәлам! Димәк, дуслар, командалар белән таныштык, әйдәгез уенга да күчәбез. Беренче тур сүзсез җыр дип атала. Хәзер безнең командаларга экрандагы рәсемнәргә карап, җырны аңларга белергә кирәк булачак. Ләкин инде җавапны төймәгә басып җавап бирәсе. Димәк, әзер булсагыз, әзер булсагыз, сезнең җавап. Җавап бирә алмасак? Җавап бирә алмасагыз, әлбәттә, инде сезнең чират көндәшләрегезгә күчә, алар белән сөйләшәбез. Барысы да җиңел. Сезнең мантыйгыгызны, логикагызны тикшереп карыйбыз. Игътибар экранга беренче җырны белеп карыйбыз. Татарча җырлар күбесе Театр белән бәйле дип әйткән идем дә. Театр белән бәйлеме Бәйле дип әйтергә җыенган идем дә, ләкин таба алмадым, кайсы театрда булган. Йолдызлы күктә коена санаулы кызлар. Санаулы кызлар. Санаулы кызлар. Санаулы кичләр дигән. Каена. Җырлап та бирдем. Таңсылу, бәлки синең вариантың бардыр. Йолдызлы күк, менә караймы, диңгез. Йолдызлар күп, дөрес. Э, э, бу инде су коена торган җирдер миңа калса, Кеше күп анда, әйе. Диңгез, әдрән диңгез. Бу бала җидене күрсәтә. Юк, җиде саный ул, саный, саный. Ага, саный. Йолдызлар санадым. Э, күктән. Суга батып үлә яздым шунда. Без Фәнис абыйның эш тәртибен аңладык. Ничек ул уйлый, ничек. Хәзер җып җыр уйлап Сөйли, сөйли, сөйли дә, аннары ниндидер. Юк, андый җыр да бар. Бар, бар. Минем пьесада. Язылмаган пьесада дип әйтик. Әйдәгез рәттән барыйк. Йолдызларны күрәбез, кеше күп, саный, матур кызлар күп, шулай ук саныйлар. Шулай сан. Ә вот алар кабатланалар, ул сүз кабатлана дигән сүзме ул? Берничә сүз кабатлана, әйе. Йолдызлар күп санадым, шундый бер Шундый якын, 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 әйе, Фәнис абый. Звонок другу можно? Бу җиңел. Драматургу. Бу, бу әзрәк ретрорак җыр. Ретрорак җыр. Бар инде, йолдызлар кем җырлый бит әле? Йолдызлар. Ир, ир кеше җырлый аны. Ир кеше җырлый. Ир кеше җырлый. Гел радиодан бирәләр ие. Кешеләр. 2000 нче елларда. Ага. Яхшы. Шуннан артыгын әйтә алмыйм. Бу бу диңгез түгел. Менә монда без кеше күп дигән сүзне кеше күп. Йолдызлар күп. Йолдызлар күп. Йолдызлар күп. Әйе. Кызлар да күп. Йолдызлар күп. Кызлар да күп. Кызлар да күп. Әйе, кызлар да күп, йолдызлар да күп. Җырның без бер бер юлын дип әйтик. Монда Йолдызлар күп санадым, матурлар күп санадым. Әйдә, әйдәгез без моны кабул итик, чөнки монда инде сүзгә сүз бара. Юк, менә хәзер сез ул җырны ишетсәгез, һичшиксез уйлаячаксыз. Бәтәч, без бит инде моны сүзгә сүз әйтеп бирдек. Менә әйдәгез тыңлап карыйк. Санасаң, матурлар күп, бик күп сайласаң. Әйе. Кайсы спектакльдә яңгыраганын? Юк, мондый спектакль. Юк, мондый спектакль. Ситсы туйда яңгырамадымы бу җыр? Белмим. Мин анда уйнамадым дип әйтмәкче буласыз. Белмим, белмим, ишетмәдем. Венера Хатовна җырлаганын тәгаен беләм. Ансы бар инде, ансы бөтен җирдә инде. Ә, не нәрсә әле? Ситса туйда яңгыраган кебек. Ярар, бергә ноль. Бергә Бу ноль, инде уенга бергә кереп ноль. китү өчен, аңлар өчен. Ә, Репетиция. Әйе, икенчесе, Ярар, бер икенче балл. биремне әйдәгез э, игътибар итеп карыйк. Анда без нәрсә күрербез икән? Әйе. Алтын чәч җыры бу. Алтын чәч. Бу күбрәк Алтын чәч операсыннан инде ул. Е, Алтын чәч операсыннан. Алтын чәч операсыннан Муса Җәлилнең Алтын чәч операсы. Чәче шуа. Ничек әле ул Искәндәр? Алтын чәч инде шунда. Алтын чәч. Е, алтын чәч. Ә? Шулай. Чәче дөрес. Чәче дөрес. Чәче дөрес. Бу да Чәче. спектакльдәнме? Ә? Бу да спектакльдәнме? Бу да спектакльдән микән, бар микән? Юктыр мөгаен, мин андый спектакльне белмим. Бу классик җыр, салмак Без кына. дөрес әйтмәдек. значит, Чәч дигән сүз бар. А, чәч. Су дигән сүз дә бардыр әле. Су дигән сүз дә Юк, юк, бардыр. су- Тамчылар Су, бардыр. су нишлисең ул? Су нишли? Менә. Сиптерә. Сибелә, ие, Сибелә. сиптерә. Чәч тә сибеләме? Әйе. Сибелә чәч. Шулай башланып китә та борынгы халык җыры. Таңсылу шулай бит инде, әйдә кушылып җырла әле. Ничек? Сибелә чәчем. Сибелә әйе. чәч. Таңсылу, әйдә син җырлап бир. Сибелә чәч. Сузыбрак Юк, җырларга театралар, кирәк. Фәнис абый, театралар матур иттереп җырлыйлар түгелме соң алар? Ну, театралар җырлый, Фәнис Җиһанша җырламый. Фәнис Җиһанша җырлый. Ул болай да гениаль шәхес. Әйе, ул үзенчә җырлый. Ул бөтен җырларны үзенчә ишетә, Үзенчә ишетә, үзенчә күрә. Үзенчә күрә, гомумән. Зато мандолинда уйный зато. Әйе. Кая барма мандолина уйнап бирәм. Алып килегез әле мандолина. Пожалуйста, мандолина һәм ноталар белән баян. Ноталарга карап баянда да уйный алам. Юк, без бит алып килә алабыз, Фәнис абый. Пожалуйста. Монда беләсең, монда теге, монда фонограмма кушып булмаячак. Сибелә чәчем. Сибелә чәчем. Кабул иттек, җавапны кабул иттек, дөрес җавапны яңгырата алабыз. Шул. Афәрин. Афәрин. Бу башкаруда мин әле ишеткән юк, дөресен әйткәндә, гел теге Флера Сөләйманова, Флера Сөләйманова. Икегә ноль исәп. Өченче биремебез шулай ук Искәндәр, Зөлфәт, әйдәгез, булырга тиеш, була Алла теләсә, борчылмагыз. Бу сезнеке, әйдәгез, игътибар. Ага. Бу да җырмы? Бу да, бу да, бу да. Спектакльдә бармы соң бу Тегесе җыр? җайлырак иде Менә бугай. бу спектакльдә бар. Бар бу җыр, бу җыр буларак булмаса да, ләкин Ә. шигырь буларак бар. Әйе, бу бит Хәсән Туфанның ние. Агыла да болыт, агыла. Агыла да болыт, агыла. Туган үскән җирләр ягына. Тәрәзәгә чиртер дә яңгыр. Нәрсә әйтер туганнарыма, дип Илдус абый матур иттереп шигырен сөйли дә аның. Гаиләгә баралар монда каядыр ук күрсәтелгән. Туганнар, туганнар. Туып үскән бит ул, туып үскән. Туып үскән ягыма инде. Әйе, туып үскән. Агыла да болыт агыла, туып үскән җирләр ягыма. Әллә дөресме? Хәзер тыңлап, тыңлыйбыз, ишетә алабыз, дөрес булса. Дөресме? Менә бу нәрсәне аңлата сиңа бу карап тора? Нәрсә ул? Аның Кем тире төзеде моны? Әйтегез әле, чыгып, аңла, бу нәрсә бу? Агыла бу, агыла сүзе аның бу. аның тире агып төшә шулай. Башыннанмы? Әйе, әйе. Или яңгыр яуса, Юк, юк, Өстән анда аска агыла. Нигә бар? Юк, хәзер аның мантыйгы бар, Фәнис абый, болайрак ул. Ә, Агыла да сүзен без шулай шифрладык. Дамы? Да, да. Менә. Мишәрләр әйтә бит да. Монысы юк. Монысы да. Әгәр дә ул аңлашылса, Искәндәрләр әйтеп бирә алачаклар. Мин алар өчен борчылам. Алар шундук Борчылмагыз, без, без сезгә фора бирәбез бераз. Фәнис абый. Әйе, фора. Сез бит сорадыгыз. Әле фора өчен аларның Передача алда алдыннан. ике туры бар. Икенче тур атала Окей Гөлгенә. Интернетта төрле-төрле җырлар табырга мөмкин. Ә, Гәрчә аның исемнәрен язмасаң да, эчтәлеген генә язсаң да, җырның менә сиңа җырны китерә дә чыгара. Җырның эчтәлеген сөйлибез. Нәрсә турында икәнен сез менә әгәр аңлаган моментта, вакытта төймәгә басасыз да, бу бит Егор Кридның Ты моя невеста җыры. Беренче сорау. Окей, Гөлгенә. Бу җырны башкаручы егет, юк, егет тә түгел, ир-ат, хисләрен аңлата. Ул гел яратам да яратам ди, ләкин сөю объекты гына сәер. Сәер дип, сәер дә түгел инде ул. Ләкин без гадәттә хатын-кызларга мәхәббәт сүзләрен әйтүгә өйрәнгән. Ә монда хатын-кыз да, хәтта, гомумән, кеше дә түгел. Ә әллә ни теге бу. Бу каеннар я. Каеннар мәхәббәтен аңлатучы җегет. Кайсы каенда, кайсы син аерылмый. Шулмы? Шулдыр Тик инде. тора. Тагы бар бит әле. Кайсы? Каеннар санадым, сине генә уйладым, мин санадым. Таңсылу, припевын җырла. Э, каен, юк, бу бит инде бар каен, шул кайсы каенда кемнедер эзләп йөри. Шуңа күрә монда хатын-кызга түгел. Әйдәгез, тыңлап бетерик. Әллә ни теге бу җырны никтер басып җырлыйлар. Кайберәүләр хәтта кулын йөрәккә куя. Бу бөтен татар җырлары турында ич инде. Юк, алар и авылга багышланган була, я чишмәгә, Бу ниндидер я патриотик. урманга, я йөрәккә. Бу ниндидер патриотик җыр, ниндидер патриотик җыр аңламыйча. Әйе. Алайса, әйдә бергә. Мин яратам Сине, Татарстан, алтыннарың өчен яратам. Күк күкрәп, яшен яшьнәп яуган. Шулмы? Шул. Шул, җавап кабул ителде. Э, димәк, дөрес җавапны безгә әйтегез әле. Сезнең сорау буенча бер җавап табылды. Яратам, афәрин! Хөрмәтле дуслар, сез әле генә Месье Ибрагим спектакленнән бер өзек карадыгыз. Искәндәр Нуриҗанов Ярый, башкаруында. хоть бер балл булды. Ниһаять. Аллага шөкер, бер Ниһаять. балл. Әнием Өйгә минем кайтып белән була. горурлана ала. Ие, өйгә кайтып була. Димәк, исәп бергә ноль. Мин яратам сине, Татарстан. Э, икенче композицияне белеп карыйбыз, эчтәлеген Гөлгенәдән. Бу җыр хәйран иске булса да, миңа калса, ул бүгенге көн өчен дә әле бик текә, заманча ясалган. Мин мондый җырга әле дә дискәтүктә биер идем. Әлеге җырда автор кызларга алкышларга тәкъдим итә, чөнки кызлар, нәкъ гүя кышлар, аклык һәм сафлык образы. Ләкин шатланырга гына түгел, көнләшеп үләргә дә була, ди. Ләкин әлеге кыз өчен бу гади генә көн түгел. Ләкин бу бер көнлекме, әллә гомерлекме? Шулай да бүген бик бәхетле көн, бәхет, шатлыкка күмелеп, онытылып сөю көне, ди. Бәхеттә, шатлыкта. Исәнлектә, саулыкта. Кыш турында юк бит анда. Ә? Кыш турында юк. Кыш та бармыни әле анда? Анда кыш турында юк, анда кызлар турында. Кызларның кыш турында әйтмиләр соң. Гүя Гүя. Гүя кызлар аккошлар кебек. Борынгы җыр ди, элеккеге җыр ди. Кызлар гүя аккошлар кебек ди. Бүген дә аңа биергә була дип аңладым дискотекада. Ну, әйе, ул шундый ниндидер теге биетә торган җыр. Мин аңламадым. Бер соравым бар, җавабын әйткәч. Ә шуның өчен бастыгызмы? Э, юк, җавабын әйтәм. Алкышлар дим ул, аккышлар дим ул. Башта алкышлар ди. Баштан аннан алкышлар, аннары аккошлар. Бу аккышлар шул теге безнең э, ситсы туйдагы ни түгел, той күлмәге түгел микән инде болай иттереп бии торган. Кайсысы ул? Венера Хатовнаның. Венера Той күлмәге күлмәге кигән кигән кыздан көнләшеп көнләшеп Шул микән инде ул? Ә, Әйдә шулай дип Ә сез аның биюен беләсеңме соң, Фәнис Менә, абый? менә биеп тә күрсәтәм. Әйдәгез, менә без дөрес җавап, дөрес җавап тыңлыйк. Тукта, сез дөрес җавап Фәнис абый, тукта. Биюе дөрес булсын, җавабы нәрсә? Сорау буенча бер җавап табылды. Ничек шулай? Димәк, бию өчен аерым балл бирер идек, ләкин бер генә балл бирәсе була инде дөрес җавап өчен. Бер Исәп, ярыммы? исәп бергә бер, исәп бергә бер. Татарстан бер балл китерде сезгә. Туй күлмәге Венера Хатовна шулай ук бер балл китерде сезгә. Димәк, исәп бергә бер. Киләсе композицияне белеп карыйбыз. Игътибар, Гөлгенә. Кошларга багышланган җырлар бик күп. Алар арасында иң популяры сандугачтыр. Ләкин әлеге кош образы да еш очрый анысы. Ә әлеге җыр аерылып тора. Беренчедән, ул безнең ретро, барыбызга да кечкенәдән таныш җыр. Икенчедән, бу җыр тулаем кошка түгел, ә аның бер өлешенә багышланган. Бу миңа гына сәер тоеламы? Әлеге кош өлеше төрле тормыш хәлләре һәм ир-ат образы белән, хис-кичерешләр белән чагыштырыла. Алай да җыры матур, сүз юк. Ярар. Фәнис абый, күреп торам, белә, ләкин миңа ярар инде, басыгыз, отып Фәнис абый, карагыз. Фәнис абый шундый актер, Дусларча. аны аңлап булмый. Ул белмәсә дә белгән кыяфәт ясый ала. Әйтмәсә, хәзер җырлыйбыз. Әйе, Зөлфәт, син әйтеп кара, беләсеңме? Зөлфәт, син беләсең бит инде, әйтешсез. Белмим. Зөлфәт, Зөлфәт тә актер, Зөлфәт тә актер. Уйлаулык не Әгәр дә кош кошның Кошның бер, бер бер, өлешенә. өлеше генә, бер җырны гына беләм, ул каз канаты. Каз канаты, каз канаты. Ничек? Ә мин Җырларга кирәк шул. Каз канаты тоткан кыздан. Үзегез саныйсыз инде анда ничек. Мин исемен генә әйтәм. Каз канаты җырын беләсең бит инде. Су буеннан әнкәй кайтып килә. Каз канаты була. Ир канаты ат була. Чит җирләрдә бик озак йөрсәң, туган җирең ят була. Каз канаты кабул ителде. Нинди спектакльдә әле ул яңгырый? Сүнгән йолдызлар. Сүнгән йолдызлар. Канат сатам, канат сатам. Димәк, җавап кабул ителде, сездән кабул ителде. Дөрес җавап. Сезнең сорау буенча бер җавап табылды. Әйе, афәрин. Афәрин. Никтер Искәндәрне күп образларда күргәнем бар минем, ләкин ул ничектер Шул Месье Ибрагимдагы малай ролендә яши сыман, һәрвакыт Фәнис абый янында үзгәрәме соң ул? Яки ул шуның үзенең образы ул, ничегрәк? Просто Фәнис абый шундый влияние Тәэсир итә сиңа. Фәнис абый, 2-1. Дәрәҗә турында күп сөйләсәк тә, ләкин 2-1. Сез артта калып барасыз әлеге турда. Ләкин безнең тагын бер турыбыз бар әле. Тагын бер? Тагын бер. Нигә өчкә өчәү бар инде беренче турда. Сез бит әле, сез бит әле җиңелеп барасыз, Искәндәр. Бу тур сезнең өчен күбрәк кирәк. Шулай итеп, Алга чыктык бит инде, әйдәгез, бу турны бетерәбез. Һәм инде безнең соңгы ахыргы тур арттан алга дип атала. Без инде хәзер җырларны арттан алга уйнатачакбыз, ә инде сезгә оригиналын гына белергә кирәк булыр. Әзер булсак, әйдәгез беренче э, композицияне, арттан алга әйләндерелгән композицияне тыңлап карыйбыз. Давай, бас. Ул Зәңгәр шәлдән анда малайлар бит җырладылар бит. Ну, Зәңгәр шәлдән бер җыр. Зәңгәр шәлдән. Әйе, әйе. Бар, бар, дөрес әйтә, дөрес. Малайлар җырладылар. Ну, хор җырлый, артистлар Хор җырлый, җырлый. артистлар җырлый. Әйе. Егетләр. Егетләр җырлый. Ай, урман эчендә җырлый. Урман эчендә. Әйе, әйе. Урман эчендә. Урман эчендә. Җыен, караклар. Әйе. Караклар. Качканнар җыры. Качканнар. Качканнар җыры. Дөрес Качканнар. әйтә, дөрес. Дөрес әйтә, дөрес, әйе. Син беләсеңме аны? Ну, Зәңгәр шәлдә булдым, ләкин белмим. Ну, әйттем бит инде. Юк, аерым, аерым өйрәнмәсәң, ул җырны дөресен генә әйткәндә белүе авыр. Ләкин инде Качкыннар җыры кабул иттек. Без качкыннар, биек арысланнар, урман безнең ватаныбыз. Закон безгә нипочем дигән бик яратам. Зак. Без сездән Зөлфәт кабул иттек әлеге җырны. Әйдәгез, дөрес җавапны ишетик. Шул. Әсхәт абый. Әсхәт абый. Әйе, качкыннар җыры. Димәк, бергә ноль дигән сүз. Моны Зөлфәт белдеме, Искәндәр? Сез Зөлфәт, Зөлфәт. Зөлфәт, алар бит инде хәзер театраллар, чын, чын мәгънәсендә. Димәк, бергә ноль әлеге турда. Икенче композицияне тыңлый алабыз. Әйе. Җиз кыңгырау моңнары Илһам абыйның мин сценарийсын эшләгәндә концертка шушы җырга зур кереш өлеш эшләгән идем. Һәм бу җырның Ә? Атлар белән моны ничек? Әйе, әйе, видео төшергән идек без анда. Ләкин ул атлар бүгенге көнгә хәтле яши алмадылар. Кызганыч. Шуңа күрә мин аның тулы версиясен әйтә алмыйм. Ну, җиз кыңгырау моңнары яшьлеккә алып кайта. Ә исеме? Илһам абый Шакиров. Исеме ничек? Җиз кыңгырау моңнары? Җиз кыңгырау моңнары шулай дип атала, әйе. Эй, дөрес әйтәм. Туктагыз әле, тикшереп карыйк инде шулай да. Мин бит кайчак үзем дә белеп бетермим дөрес җавапны, шуңа әйдәгез дөрес җавапны без яңгыратабыз. Афәрин, бергә ноль. Ай, бергә бер, бергә бер, бергә бер, әйе. Карагыз, карагыз. Актерлар, актер бит әле уйларга да тиеш, әйме сәхнәдә? Яки ул текстны гына әйтергә Бераз. тиеш? Яки текстны гына әйтергә. Бераз уйларга тиеш. Бөтенләй кирәкми, уйларга да импровизация белән генә барырга тиеш артист. Төрлечә була инде, төрлечә. Ул бит бер спектакль икенчесенә охшамый, аңлавымча. Һәм утка басырга гомумән. А? Иң мөһиме ут эченә басырга. Яктыга. Әйе, якты. А, ут эченә басырга. Шәп аналогия. Ут, артист ут эчендә яши. Исәп үзем икегә бер ялгышмасам. Икегә бер. Икегә бер. Мин инде буталганда Искәндәр сезгә карап алырмын. Ә Киләсе, Саныйм бар. киләсе биремне тыңлап карыйк. Бу безнең беренче тапкыр татарча җыр уйнамый хәзерге вакытта. Татарча җыр түгел. Татарча җыр түгел. Не, алайса мин точно белмим. Искәндәр, менә син беләсең дә инде аны. Беләсең исемдә. Ну, ну, Искәндәр. ну. Әйтәсезме? Ә? Әйтегез, әйдә, әйт. Бу Баһадир Замгуев Алтын кызлар. Нинди җыр ул? Нинди җыр ул? Белми, вот эзләп карагыз икенче тапшыру. Бу Алтын кызлар. үзбәк җыры бу. Май, хай. Менә менә ул Һай, көн һай. көньяк көнчыгыш шул тирәләр менә. Төркия җыры. Төрки, төрки халык җырларының берсе. Әйдәгез тагын әзрәк тыңлап карыйк. Әйтеп карыйм, әйтеп Әйдә. карыйм. Бездә Созвездие Йолдызлык театрында бер спектакль уйныйбыз. Әзербайҗан спектакле Аршин Маллан дигән. Шунда Акчам бар. Акчам бар, пулым бар, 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 акчам бар, бар, бар дигән Тели һәм Вели җыры. Тели һәм Вәли. Әйе. Ничек җырлыйсың син аны, Искәндәр? Минем җыр түгел ул, шуңа. Син син аны җыр- үзең җырлыйсыңмы, юкмы? Акча бар, бар, бар. Вот шулай. Әйдә, әйдә без хәзер кабызабыз, булып чыгар микән, юк микән? Әйдәгез. Әйдә. Бергәләп, припев. Бар! Бар, бар! Булмасам. Димәк, бик кызыклы спектакль. Моны инде карарга кирәк. Моны күпме генә сөйләсәк тә, монда моны инде карарга кирәк. Безнең әле тагын ике биремебез бар. Әйдәгез тыңлыйбыз. Баһадир Замгуев Алтын кызлар. Дөрес җавап! Дияр идем, ләкин ул түгел. Минемчә, инде анда безнең тамашачылар үзләренең компьютерлары, телефоннары Гөлгенәдән каршында сорап- утыралар. сорарлар, Әйе. Баһадир Замгуев, Алтын кызлар. Бу нигә ошаган? Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамблендәге җырга ошаган. Әйдәгез дөрес җавапны тыңлыйк. Бу җыр, бу җыр дөресен генә әйткәндә, Колакта аннары әле күп ишетелә. тапкырлар тагын башка башкаручылар тарафыннан да башкарылды, җырланды. Әйдәгез тыңлап карыйк дөрес җавапны. Безнең тагын бер биремебез калды, тагын бер биремебез. Игътибар. Әйе, монысы инде Булат Булат кайткан инде. Булат Булат кайткан Зәңгәр шәл спектакленнән шулай ук Сабантуй. Зөлфәт белер дип уйлаган идек, ләкин инде ләкин инде әз генә өлгермәде. Дөрес җавап, игътибар. Дусларым, Сагынып кайттым, дусларым, ерак илләргә. Җырлаучысы таныш. Җырлаучысы, әйе, ниндидер шундый. Исхак Хисмәтовка да шап китә. Кем икән бу? Искәндәр Хәйруллин түгел инде. Якынрак. Ирек Кашапов та түгел инде. Адель Әхмәтҗанов та түгел инде. Мирзоев түгелме бу? Кем әле синең анда? Шнитко. Касимов та түгел инде. Юк, юк. Ришат Ахмадуллин, шул, шул, Ришат Ахмадуллин. Ришат? Ришат бар бит инде шунда. Яшь әле ул, яшь. Яшь. Шулай да откан. Ләкин бик өметле. Ләкин бик өметле. Безгә килгәне бар аның, сөйләшкәне килеп без аның белән. Димәк, шуның белән э, Ришат нотасында безнең тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Нәтиҗәләргә килгәндә, нәтиҗәләрне без әйтергә Куркабыз. Куркабыз, әйе. Нәтиҗәләргә килгәндә, нәтиҗәләрне әйтсәк буладыр. Исәп 7-гә 4, ә инде җиңде бүген театр вәкилләре һичшиксез. Ә кем дисәгез, әлбәттә, инде Фәнис абый, Таңсылу, сезгә бүген беренче урын, сезгә шулай ук призлы икенче урын. Шулай итеп, безнең тапшыруыбыз ахырына да якынлашты. Яшәсен театр, чөнки ул яктылыкка, нурга илтә. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Сау булыгыз.